Бөек Ватан сугышында 27 миллион кеше халак була. Мөслим районыннан сугышка 8300 кеше китә. Шуларның 5200 яу кырында ятып калды. Аларның һәрберсе истәлегенә агачлар утыртылачак. Безнең әби бабаларыбызның кылган батырлыкларын онытырга хакыбыз юк. Өметләнеп калабыз, шушы наратларыбыз бик матур итеп үсеп китәр. Һәм инде балаларыбызга истәлек булып, алар да шушы бакчаны карап торырлар дип өметләнәбез. Бу көнне Мөслим электр шелтәрләре җәмгыяте янында 1 меңләп нарат утыртылды. Агач утыртуда районның мәдәният, мәгариф, яшьләр белән эшләү һәм спорт бүлекләре катнашты. Алдагы көнне политехника техникумында укучылар да агач утыртырга чыкты. Егет-кызлар акция кысаларында 500 төп каен утыртты. Әлеге акция безнең хәтер бакчасы акциясе дип атала. Бөек Ватан сугышында һәлак булып калган бабаларыбыз истәлегенә менә шу агачлар утыртыла. Инде элек-электән үк әлеге гадәт безнең дәвам итә, чөнки безнең әниләр дә әйтә торганнар, менә бу әлеге бакчада әлеге агачларны без утырттык, менә безнең белән бергә картаеп киләләр инде әлеге агачлар дип. Акция Россия Федерациясе президенты Владимир Путин кушуы буенча үткәрелә. Быел хәтер бакчасы акциясе 3нче тапкыр уза. Илебез азатлыгы өчен көрәшкән ватандашларыбызны онытырга хакыбыз юк. Аларның исемнәрен мәңгеләштерү өчен һәркем үз өлешен кертсен иде. Римма Абзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.